Хәзер яңгыраючы котлау хатыда 55 яшьлек юбилей табынына юл ала. Иске Күктау авылында бәхетле гомер кичерүче, безнең өчен җир йөзендә иң кадерле булган газизләрдән газиз якын кешебез, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әниебез, дәү әниебез Зифинә Рәзиф кызы Шакурҗанова шушы көннәрдә үзенең 55 яшьлек юбилеен билгели. Шул уңайдан без аны гомер юлдашы Хафиз, улы Венер, килене Лилия, оныклары Булат, Самир, Саид ихлас күңелдән тәбрик итәбез дип башланып китә котлау хаты. Кадерлем, синең туган көнең табигатьнең гаҗәеп матур мәленә, ап-ак кышларга туры килгән. Шуңа күрә күңелең саф, изге, ак синең. Үзеңнең һәр вакыт җылылык, хәстәрлек, ихласлык бөркелеп тора. Һәрбер көннең матурлыгын күрә белеп, кешеләрдән бары тик яхшылыклар гына эзләп, эшеңнән, тормыштан ям табып яши беләсең. Менә инде 35 ел иңгә иң тирешеп биргән вәгъдәләребезгә тап төшерми бергә атлыйбыз. Мең рәхмәтлемен сиңа. Тормыш еңлекләрен иңләгәндә пар канатым булып, борчу мәшәкатьләремне, шатлыкларымны бүлешеп яшәүче минем өчен назлы хатын, балаларыбыз, оныкларыбыз өчен кайгыртучан әни, дәү әни булган якын кешебез син. Сөеклем, бүген гомер бәйрәмен көнендә сиңа тик изге теләкләремне юллыйм. Саулыгың ныклы, көннәрең кояшлы, гомерең узын, бәхетләрең мул булсын. Сөеп, сөйлеп, һәр мизгелгә куанып, имин һәм мул тормышта яшә. Гаиләбезнең учагын сүндерми, гомер күзләрендә, кышларында бергә каршылыйк. Җир йөзендә оҗмах булмый дисез. Бар дип әйтәм, минем сүзем хак. Без бит бергә оҗмах назын тоеп, тормыш юлларыннан барганчак. Рәхмәт димен барысы өчен, янып яшәгәнгә гел генә. Бәлки әзрәк ял итәрсең син дә, кадерлем бүген юбилей көнеңдә. Сәламәт бул, гел елмаеп яшә. Елмайганнар бер дә картаймый. Сиңа булган минем сөю хисем бер үлчәүләргә дә сыялмый дип, иң изге теләкләрен җиткерә сезгә Зифинә Рәзиф кызы, сезнең тормыш иптәшегез Хафизага. Ана яши җирдә бала өчен, гомер буе булып терәге, аккан суга, янган утка керә, бала өчен тибә йөрәге. Бер минутта истән чыгармый ул гомер биргән сөю җимешен, җаны белән тоеп яши ана баласының йөрәк тибешен. Безнең кадерлебез дә шундый затлардан дип дәвам итә котлау хатын юбилярыбызның улы Венер һәм аның гаиләсе. Дистәләрне дистәләргә кушып, гомер йомакларын сүтсә дә, күңел матурлыгын саклап, җан аклыгын башкалар белән бүлешеп яши белә ул. Мине дә үзе кебек итәгатьле, сабыр һәм түзем булырга, туганнарның, тормышның кадерен белергә, ата-ана хакын хаклап яшәргә өйрәтеп үстерде. Бүгенге көндә ул безнең төпле киңәшчебез, җаныбызны җылытучы, гаилә учагын сүндерми саклаучы, иң изге, иң кадерле илаһи зат. Әниебез, сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бетерергә мөмкин түгел. Алар иксез, шиксез. Уй теләкләрең кабул, туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле, озын булсын. Әти белән бер-берегезнең күңел җылысын тоеп, тигезлектә балалар бәхетенә куанып яшәргә насыйп итсен Ходай. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора зирәк киңәшләрең, җылы сүзең. Иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Сәламәтлек, озын гомер ясын, гел көләч һәм яшь бул хәзергәчә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп мең яшә. Кадерле сөекле Зифинәм, гомер үтә, олыгаям димә, үзгәрмибез, акыл җыябыз. Гөрләп торган зур гаилә булды яшьлектәге корган уябыз. Игелекле ул тәрбияләп, зур тормышка аяк бастырдык. Авырлыклар килсә, зарланманың, эзләмәдең юлның такырын, сабыр гына барасың син. Түзем җанга сыя барсы да, тигез картлык балаларның бәхете өмет булып көтә каршыда. Булганына шөкер кылып яшик, тигез сүтик гомер йомгагын, куанышлар тулы поезд булып килсен синең туар елларың. Иң изге теләкләр белән сине шиксез яратып, тормыш иптәшең Хафиз, балаларың Венер, Лилия, оныкларың Булат, Самир, Саид. Хөрмәтле юбилярыбыз Зифинә Рәзиф кызы Шакурҗанова, без дә гаиләгезнең изге теләкләренә кушылып, иҗади төркемебез исеменнән 55 яшьлек юбилейгыз белән ихлас тәбрик итәбез. Гомерегез бәхетле, бәхетегез озын гомерле булсын. Якыннарыгыз янәшәсендә аларның кадер хөрмәтен, назын тоеп, озын узак гомер кичерергә язсын сезгә. Туган көнегез мүбәрәк булсын.
gözlü ziyadika. Barıda buldu yazmışta, yeşili yetiştirmişta. Sen benim hakka düzgenge, Sen benim hakka. Kulle ötten kuller jeylan. Tamşılardan min gözü kıyılan. Bürtüklep jeyilgan dünyam, bürtüklep yelgen şatlak, bürtüklep jeyilgan bäxetke yemsin. Bürtüklep jeyilgan dünyam, bürtüklep yelgen şatlak, bürtüklep jeyilgan bäxetke yemsin. Yaşlıklar var ötkenler aralarda, Üzeklerini ezip tura balalarda. Saklap kaldık seyünede, tapılamadık. Yol koymadık köngüllerini paralarga. Kulle ötten kuller jeylan. Tamşılardan min gözü kıyılan. Bürtüklep jeyilgan dünyam, bürtüklep yelgen şatlak, bürtüklep jeyilgan bäxetke yemsin. Bürtüklep jeyilgan dünyam, bürtüklep yelgen şatlak, bürtüklep jeyilgan bäxetke yemsin. Mina bugün bit kadirli ömrümün. Her bir günü, her bir gün, her bir taňy. Qayta bolsa ötkenlerge öteriden min qabattan şol ömürni bari senin bilen tağı. Kulle ötten kuller jeylan. Tamşılardan dengiz kıyılan. Bürtüklep jeyilgan dünyam, bürtüklep yelgen şatlak, bürtüklep jeyilgan bäxetke yemsin. Bürtüklep jeyilgan dünyam, bürtüklep yelgen şatlak, bürtüklep jeyilgan bäxetke yemsin. Bürtüklep jeyilgan dünyam, bürtüklep yelgen şatlak, bürtüklep jeyilgan bäxetke yemsin. Hürmetli Zifine Rezif kızı, televizor karşısından kiterge oşıqmağız әле. Келесі құтлау хатыда сезнең өчен яңгырый. Шакурҗановлар гаиләсендә зур бәйрәм дип башланып китә студиябызга килгән құтлау хаты. Шушы көннәрдә минем газиз кызым, безнең кадерле якын туганыбыз, апабыз, олы апабыз Зифина Резиф кызы Шакурҗанова үзенең 55 яшьлек юбилеен билгели. Шул уңайдан без аның якын туганнары һәм әнкәсе Нәфисә кадерле кешебезне истәлекле гомер мизгеле белән ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Якыныбыз аклык һәм сафлык бөркегән кыш мизгелендә 23 февраль көне Исәмәт авылында яшәүче Нәфисә һәм Резиф Шаһиевлар гаиләсендә көтеп алынган беренче сабыйлары булып якты дөньяга килә. Урта мәктәпне тәмамлап, һөнәр үзләштерергә башкалага юллана. Уфа сәүдә кооперативында белем алып, хезмәт юлын Туган районында 5-6 участок авылында сәүдә ноктасында сатучы булып башлый. Кешеләрне язмыш тәкъдир йөртә диләр. Безнең якыныбызның да зур бәхте биредә көткән икән. Чөнки булачак тормыш иптәше Иске Күктау авылы егете Хафизны ул шушында очрата. Гомерләр аккан су дигәндәй, аларның шул очрашып кавышуларына да агымдагы елда 35 ел тула. Бик матур тормыш юлы уздылар алар. Улары Венерны тәрбияләп үстереп, зур тормыш юлына чыгардылар. Венер урта мәктәпне тик яхшы билгеләргә генә тәмамлап, Алабуга педагогия университетында белем алып, һөнәр үзләштерде. Бүген Яр-Чаллы шәһәрендә гаиләсе белән яши. Үзе 3 бала әтисе. Хезмәтләренә килгәндә Шакурҗановлар үз эшләрен булдырып, 2 дистә елга якын куелган эшләнмәләр, ягъни ковка ясау белән шөгыльләнәләр, шәхси эшкуарлар.
Кадерле газиз кызым, балам, әниең дәшә. Бу якты дөньяларда әле исән имин булып, гаиләбезнең баш баласы, синең 55 яшьлек юбилейларыңны күрү минем өчен Худайдан зур бүләк. Ә инде сине истәлекле гомер мизгелең белән котлап бары тик гаиләгезгә иминлек, имендәй нык сәламәтлек, күңел күтәренкелеге, эшегездә зур уңышлар, балалар, оныклар, бәхет шатлыгына сөенеп, киявем, улым Хафиз белән тигез яшәүгезне теләп калам. Яшә кайнап тормыш дулкынында һәр мизгелнең белеп кадерен. Бәхет өчен тудырдым мин сине, бәхет белән үтсен гомерең. Кырыс җилләр исеп бер кайчан да каермасын очар канатын. Борчу шатлыкларны уртак итеп, янәшеңнән бәхет атласын. Бер агачның җимешләре без, тамырлары да бергә үрелгән. Бер-беребезгә терәк, кирәк булып, бергә миник гомер үреннән. Кадерле апам, син минем өчен киңәшче дә, терәк таяныч та. Сезнең гаилә безнең өчен үрнәк гаилә. Тормыш буйлап кыю адымнар белән матур атлыйсыз. Аллага шөкер. Без сезне бик яратабыз һәм шиксез ихтирам итәбез. Юбилейда нәрсә теләсәк тә алыштыра алмас саулыкны. Аллаһ насип итсен имәндәй нык, какшамаслык, саулык, байлыкны, җизни абажа белән тигезлектә яшә, сыгылмый мең гомер тавына. Балаларың һәм дә оныкларың куандырсын тагын да. Бәйрәмнәрең кабатланып торсын, сүтелгәндә гомер йомгагы. Туганлыкны саклап, бергә каршылыйк без килер елларны. Иң изге теләкләр белән әниең Нәфисә, туганнарың Рәмзәлия, Рөстәм, кече туганнарың Айгөл, Ирина, Алина. Хөрмәтле юбилярыбыз Зифинә Рәзиф кызы Шакурҗанова. Без дә якыннарыгызның изге теләкләренә кушылабыз. Йолдыздай шимелди ак каралар күмеле бар дөнья аклыкка, ак кышта килгәнсез дөньяга әйләнеп яңа шатлыкка. Ак каралар, ак биләү, ак шатлык, әйтерсең ак чәчәк бәйләме. Күңелдә яңа җыр уяна, ел сайын туган көн бәйрәме. Яшәгез һәр вакыт елмаеп, борчулар кермәсен күңелгә, бәхетегез кояшы нур сипсен, сүрелми гомергә. Музыкаль бүләк итеп сайлаган туганнарыгызның җырлы моңлы күчтәнәшен кабул итеп алыгыз. Киңәшемдә, минем тормышымда сыясыйма йөрәк серләрен, һәр чак кирәк синең киңәшләрең, чын күңелдән әйткән сүзләрең. Сиңа апам матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм көнеңдә, озын гомер бирсен Ходай диеп, кабатлыймын менә бүгендә. Сиңа апам матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм көнеңдә, озын гомер бирсен Ходай диеп, кабатлыймын менә бүгендә. Тылсымнарга иядер син апам, туганлыкның кадерен беләсең, фәрештәдәй изге җаның белән, безнең хәлгә һәр чак керәсең. Сиңа апам матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм көнеңдә, озын гомер бирсен Ходай диеп, кабатлыймын менә бүгендә. Сиңа апам матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм көнеңдә, озын гомер бирсен Ходай диеп, кабатлыймын менә бүгендә. Саф күңелең, ылы йөрәгеңдә, һәр вакытта синең изгелек, бер-береңә шатлык бүләк итеп, яши апам, яши гөр килеп.